Казанның Карау урамындагы йорт кичә кич коткаручыларның игътибары шушында иде. Хорошая семья была. Ирле хатынлы 48 яшьлек ир-ат һәм аның 45 яшьлек хатыны газ белән агуланган. Кат-кат шалтыратып та әти-әнисе телефоннарын алмагач, кызлары махсус хезмәтләрне чакырта. Бу гаилә эт үрчетү белән шөгыльләнгән була. Открыла дверь, там собаки мертвые лежат. Кызлары ишекне ачты, анда үлгән этләр ята. Эшкә керә алмыйдылар. Аннары полиция, ашыгыч ярдәм, ветеринария хезмәтләрен чакырдылар. Ни булганын ачыклый башладылар. Беренче фаразлар буенча гаилә сөрем газы белән агуланган. Ул жылыту колонкасыннан чыккан булырга мөмкин диләр. Казандагы 5 катлы хрущевкаларның күбесендә шундый су жылыту җайланмалары тора. Газ хезмәтендә белдерүләренчә, җиһазны даими елга бер тапкыр тикшерәләр. Бу фатирда җәй көне булганнар гаип табылмый. В указанной квартире установлено. Әлеге фатирда газ плитәсе һәм колонкасы тора. Техник тикшерүне быел августта уздырганнар, бернинди кисәтү ясалмый. Йорт 1962 елда төзелгән. 2 подъездлы. Һава йөрү юлларын, төтен каналларын кабат 1 декабрь көне тикшерә башлыйлар. Актларда хуҗаларның имзасы тора дип белгечләр. Вентиляция каналы да, төтен чыгу трубасы да чиста булган. Төтен чыгу каналлары эшләгән очракта угарный газ җыела аламы фатирларда? Угарный газ җыелырга мөмкин, аның исе юк. Хәзерге вакытта кешеләр куя ПВХ пластиковый тәрәзәләр, микро щельләр воздухобмен чыкмый, булмый. Бу фатирда тоже ПВХ тәрәзәләре, шуңа күрә шундый барлыкка мөмкин. Бүген Татарстанның тикшерү комитеты саксызлык белән кеше үтерү маддәсе буенча җинаять эше ачты. Газ колонкасын экспертизага алып киткәннәр. Тикшерү барышында гаиләнең шимбә көнне үк үлүе ачыклана. В настоящий момент решается вопрос о назначении необходимых экспертиз. Хәзерге вакытта барлык тиешле экспертизалар уздырыла, булган хәлнең нечкәлекләре ачыклана, җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Бу Татарстанда ел башыннан сөрем газы белән агулануның 41-нче очрагы. Аларда 75 кеше зыян күрә, 16 кеше һәлак була. Шул исәптән бер бала. Мондый хәлләрне булдырмас өчен законга үзгәрешләр кертергә кирәк дип белгечләр. Принятие на федеральном уровне законов, требований, которые обязывают застройщиков. Торак төзүчеләргә һәм газ җайламаларыннан файдаланучыларга махсус сигнализаторлар куюны мәҗбүри итәргә кирәк. Ул күпләрнең гомерен саклап калырга булышачак. Бу җайлама газ чыккан очракта яки җыелган сөрем газының күләме нормадан артып китсә, тавыш бирәчәк, яисә газ бирүне туктатачак. Во-первых, подавать необходимый сигнал, а во-вторых, отключать подачу газа автоматически. Фаҗига турында билгеле булуга инде бер тәүлек вакыт узса да, әлеге йортны әле газга тоташтырмаганнар. Моның өчен һәр фатирдагы вентиляция һәм төтен чыгу каналларын тагын бер кат тикшерергә кирәк дип белгечләр. Шуннан соң гына газ бирү мәсьәләсен хәл итәчәкләр. Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Илшат Мөхәммәтов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.